Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Казан шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 27 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Эльмира Рамил кызы Нурыева каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Рамил Харисович, әнисе Найла Нәҗибовна, апасы Аделия, племянницасы Ләйсән кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әкрен генә искән назлы җилдән без соралдык сине кытларга. Изләп табып, безнең исемебездән башларыңнан балам сыпарга. Тормышта безгә Аллаһыбыз бәхетебезне, гүзәл кызыбызны бүләк итте. Яңа еллар керергә санаулы минутлар калган чакта курантлар тавышы астына, балалар туу йортына алып киттеләр мине. Күкрәгемә сөенешемне кыскан мизгелем хәзер дә истән чыкмый. Шуңа да без аны яңа ел бүләге дип йөртәбез. Балаларым мине бүген шатландырып бәхетләшеп яшиләр. Эльмирам иң сөекле кызым. Ул бала чактан ук бик җитди, куйган максатларына бар киртәләр аша үтеп ирешүче, йомшак күңелле. Ата-ана хакын хаклап яшәүче сабыебыз. Тольятти шәһәрендә дөньяга туып мәктәпне тәмамлады. Һөнәри белем алып, автоваз заводында хезмәт итте. Ә хәзер инде ул бөтенләй башка юнәлештә, полиция эшке эшләр бүлегендә лейтенант юстиция дәрәҗәсендә следователь буларак эшләп килә. Ул гомердә дә күңел рәнҗетерлек сүзләр әйтми. Без аның хылкына сыкланабыз. Йөзебезгә кызыллык китермичә, матур яшәре өчен рәхмәт әйтәм. Балакаем, кызганыч яныбыздан бүген ераграк. Шуңа күрә синең кунакка кайтуыңны без зур бәйрәм итеп көтеп торабыз. Бел, без синең хакта уйламыйча бер мизгелдә үткәрмибез. Дугаларыбызда сиңа бары исәнлек, саулык сорыйбыз. Эшеңдә җиңеллек булсын. Начар кешеләрдән Хак Тәгалә үзе араласын. Һәр вакыт без синең янәшәңдә булып, бар яклап та хәлебездән килгәнчә ярдәм итәчәкбез. Якыныбыз бүген туган көнең. Без телибез ихлас күңелдән, ни бар борчу булытлары китсен синең башыңдагы күгеңнән. Син туганнар өчен бик ягымлы, кардәшлекне белгән кызыбыз. Шин йөрәктән сиңа якыныбыз, бары бәхет, уңыш юллыйбыз. Һәр вакытта синең табын кырган, күңелең йомшак безгә карата. Ни бар туган кардәшләрең сине, бел кызыбыз, бик нык ярата. Рөхсәт итсен бәйрәм белән кытлап, җиткерергә изге теләкләр. Матур җырлар синең хөрмәтеңә булыр бездән бүген бүләкләр. Кадерле Эльмира, әти-әниегез һәм барча туганнарыгыз юллаган теләкләргә без дә ихластан кушылабыз. Бәйрәмегез көнендә кәефегез күтәренке булсын. Алдагы җыраны күтәрергә ярдәм итәр дип өметләнәбез. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерле минем диям. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама агып суларга яшьлегеңне кызганып, утырма туган көнеңдә яшьләреңә шыланып. Истен җилләр назлап сине, баш истеннәр каеннар, сайрар кушлар каен сайын, синдә йыла сайраклар. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә,
Sazışlarga uralma, tuğan günün yoktu bolsun, karangıda yığılma. Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek oğarma, ceyler kebek yağımla bol, ümit bağla nazlarga. İlir bəxit bik küttürüp, şartlığını da köp bulur. Gazit enken bulak itken, in zor bulak şu bulur. Bəxitli bulup paylı kürme, sadışlarga urarma, tuğan günün yaktı